Исәнмесез укучылар. Бүгенге дәрестә 14 һәм 15 гасырларда Чехия һәм Польша дәүләтләре турында сөйләшербез. 15 гасыр башына кадәр Польша бүлгәләнгән дәүләт була. 1333 елда властька бөек Казимир III килә. Ул элекке корольләр башлаган илне берләштерү эшен уңышлы дәвам итә. Казимир III законнарны тәртипкә китерә, король властьын ныгыта, илдә бердәм акча берәмлеген кертә. Һөнәрчелек үсешенә юл ача. Сословиеле вәкилле власть органы Сейм төзи. Дәүләт казнасын тулыландыру Польшада безнең көннәргә кадәр сакланып калган яңа крепостлар, ширкәүләр һәм башка корылмалар төзергә мөмкинлек бирә. Казимир III турында Польшаны агач хәлендә алды, таш хәлендә калдырып китте дип сөйлиләр. 1364 елда Краковта университет ачу мәгариф үсеше өчен зур әһәмияткә ия була. Польша җирләрен берләштерү процессы тышкы куркыныч Тевтон ордены агрессиясе аркасында шактый тизләттерә. Аның белән көрәшү өчен Польшага көчле союздаш кирәк була. Орденга карата шулай ук дошман булган Литва князьлеге Польшаның союздашына әйләнә. 1385 елда Литва князе Ягайла Польша королевасы Ядвига белән никахлаша. Әмма Польша һәм Литва союзы, ягъни униясе, илләрнең тулысынча берләшүен аңлатмый. Һәр дәүләтнең үз казнасы, таможнясы, законнары, гаскәре саклана. Укучылар, әйдәгез хәзер Чехия турында сөйләшеп китик. Чех короле Карл I, Карл IV исеме белән Изге Рим империясының императоры итеп сайлангач, Чехия анда иң көчле дәүләткә әйләнә. Ул заманда ил хуҗалык күтәрелеше кичерә. Акча сугыла торган көмеш табу буенча Чехия Европада алдынгы урыннарның берсенә чыга. Шәһәрдә 200-дән артык һөнәр төре. Шул исәптән тукыма һәм пыяла, савыт-саба җитештерү үсеш ала. Европаның нәкъ үзәгендә диярлек урнашкан Чехиядә мөһим сәүдә юллары кисешә. Карл I заманында империяның баш каласына әйләнгән Прагада 40 000 тирәсе кеше яши. Шул вакытта атаклы Карл күпере төзелә. Изге Вит соборына нигез салына. Католик ширкәүе Чехиядә иң уңдырышлы җирләрнең 1/3 өлешен били. Монастырлар аеруча нык байый. Крестьяннар һәм шәһәр халкын ширкәүләрнең исәпсез-хисапсыз җыемнары хәлдән тайдыра. Чехиядан алган керемнәрнең шактый өлешен руханилар Римга азата. Чехиядә католик ширкәүенә каршы ризасызлык илгерә башлый. 15 гасыр башында Прага урамнарының берсендә урнашкан кечкенә генә ширкәү бик күп кешене үзенә җәлеп итә. Биредә шәһәр кешеләре, крестьяннар һәм рыцарьлар Прага университеты профессоры Янгусның ялкынлы чыгышларын тыңларга килә. Янгус руханиларны Инҗилдә игълан ителгән ярлылыктан читтә тайпылулары өчен аясыз фаш итә. Римда ширкәү урыннары белән сату итүне, Чехиядә индульгенциялар сатуны кискен гаепли һәм папаны дип алдакчы дип атый. Түбән җанлы ширкәү хезмәткәре бишара карчыкның соңгы тиенен дә алдап ала белә. Шуннан соң ничек аны карактан да хәйләкәррәк һәм явызрак дип әйтмисең, ди Янгус. Гус руханиларны тәнкыйтьләүдән реформа таләпләренә, ширкәүне үзгәртеп кору кирәклегенә күчә. Ул ширкәү байлыкларын епископлардан һәм монастырлардан җирләрне тартып алуны, дини йолалар үтәгән өчен түләүне бетерүне, гыйбадәт кылуны, туган телдә алып баруны таләп итә. Гус чех теле грамматикасын төзи. Чехияның папага түгел, корольга буйсынган үз ширкәүе булырга тиеш, ди ул. Әлеге вакыйгаларга карата ширкәү нинди мөнәсәбәттә булган соң? Әйдәгез карап китик. Прага архиепископы Гусны вәгазь сөйләүдән тыя, аннары ширкәүдән сүрә. Ләкин Гус үзен куркытырга ирек бирми. Чехияның көньягында крестьяннар алдында чыгыш ясауын дәвам итә. Шуннан соң Рим папасы Гусны ширкәү соборына чакыра.
Гус үзенең үлемгә баруын аңлый һәм хәтта васият язып куя. Шулай да үз карашларын яклар өчен соборга барырга була. Констанцияда Гусны бугаулап ярты ел буе юеш һәм салкын зинданда тоталар. Соңрак суд була. Собор Гусны еретик дип игълан итә һәм үз карашларыннан баш тартуын таләп итә. Гус намусыма хыянәт итә алмыйм. Әгәр хакыйкатьтән баш тартсам, үзем һәр вакыт дөресен сөйләргә иреткән халкымның күзенә карарга ничек батырчылык итәрмен, дип җавап бирә. 1415 елда Гусны яндырып үтерәләр. Гусны җәзалап үтерү халыкта нәфрәт уята. Гус изеннән баручылар үзләрен гуситлар дип атый. 1419 елда Прагада восстание була. Баш күтәрүчеләр арасында ике агым барлыкка килә. Урталыктагылар һәм табаритлар. Укучылар, урталыктагылар һәм табаритларның аермасын карап китик. Урталыктагыларга таза тормышлы бюргерлар һәм дворяннарның күпчелеге керә. Алар чиркәүнең өстенлекләрен һәм җир биләмәләрен бетерүне, дини йолаларны җиңелләштерүне, гыйбадәт кылуны чех телендә алып баруны таләп итәләр. Табаритлар, крестьяннар, шәһәр халкының төп массасы. Ярлы рыцарьлар тагын да зурак таләпләр куя. Алар чиркәүдә генә түгел, бөтен җәмгыятьтә реформа үткәрмәкче булалар. Табаритларның вәгазьчеләре хосусый милекне, феодаль солымнар һәм йөкләмәләрне юк итәргә чакыралар. Табаритлар Чехиянең көн ягындагы Табор тауына җыела. Алар биредә шәһәр сала башлыйлар. Аны калын диварлар белән әйләндереп алалар һәм тау исеме белән Табор дип атыйлар. Шәһәрдә бөтен кеше тигез дип исәпләнә. Алар бер-берсен туганнар дип атый. Папа гуситларга каршы тере походлары игълан итә. 1420 елда Чехиягә 100 мең кешелек гаскәр бәреп керә. Чехия баш каласына юнәлгән тере йөртүчеләр артыннан таланган, яндырылган шәһәрләр кала. Ләкин аяусыз көрәштә табаритларның зур булмаган отряды рыцарьларның 6 гаскәрен тормар итә. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Гуситлар ни өчен җиңә? Тәре йөртүчеләргә каршы халык гаскәре сугыша. Табаритларның атлы рыцарьлар була. Ләкин гаскәрләрнең төп өлешен чабагачлар, чалгылар, сөңгеләр, балталар белән коралланган җәяүлеләр тәшкил итә. Табарит отрядлары тәре йөртүчеләр армиясеннән оста сугыш хәрәкәтләре белән генә түгел, күтәренке рухлы, нык һәм тәртипле булулары белән дә аерылып тора. Чехия күп еллар дәвам иткән сугышлардан арый. Дошман һөҗүмнәреннән һәм эчке көрәшләрдән белгенлеккә төшә. Рим папасы Чехиядә яңа чиркәү тәртипләрен таныгач, алар табаритларга каршы көрәшер өчен зур гаскәр төзиләр. 1434 елда Прагадан көнчыгышта урнашкан Липана шәһәрчеге янында урталыктагылар табаритларга һөҗүм итә һәм хәйләкәр манер ясап аларны тармар итә. Соңрак табаритларның аерым отрядлары да таратыла. Укучылар, 14-15 гасырларда Чехия һәм Польша диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз. Сау булыгыз!